Сәлем, дуслар! Сәлем. Бүгін бізде қонақта Қазан Федераль университеті студентлары Илнур Хазипов һәм Галәүддин Госманов. Сәлем. Егетләр, үзегез белән таныштырып китегез әле. Нинди факультетта укыйсыз, ничәнче курс? Минем исемем Галәүддин. Мин Яршаллы шәһәреннән Казанда инде 3нче ел укыйм. Халыклар мөнәсәбәте институтында. Тарих фәнен һәм төрек телләрен өйрәнәм. Минем исемем Илнур, мин Әлмәттән, 20 яшь. Без бер институтта укыйбыз, ләкин мин халыклары мөнәсәбәт факультетында укыйм. Фарси, инглиз телләр, дөнья сәясәте өйрәнәм. Шулай. Сезгә студент тормышы ошыймы? Нәрсәсе белән ошый? Студент вакыты ул иң дулкындыручы дәвер. Син үз башың белән үз тормышыңны күрәсең. Студент вакытында син яңа дуслар гына түгел, киләчәктә синең белән яшәүче һәм эш алып баручы якын фикердәшләр табасың. Имтиханнарны вакытында биреп барасызмы? Койрыклар юкмы? Минемчә, студент ул бизнес, актив булу, бәлки башка эш белән шөгыльләнсә дә, ләкин аның иң төп максатны белем алу. Без һәр имтиханнарны бишләргә береп барабыз һәм гадәттә студентлар сессия вакытында укый. Илнур, элек студентлар турында гел аш, ябык, ярлы дип сөйлиләр иде. Хәзер дә шулаймы? Илнурга карасагыз шулай дип уйлап була. Аның заманда бетте инде ул. Хәзерге заман бу вакытта студентлар тормышы бик үзгәрде. Бөтен условиялар бар, барысы да бар, эш бар, бөтен бар. Дөрес, әйе. Егетләр, сез ел студенты конкурсында профкарта проекты белән җиңү урыннары яулагансыз. Ул нинди проект? Аның турында тулысынча сөйләп китә алмассыз микән? Профкартаның максаты ул студентларның тормышын җиңеләйтү. Мәсәлән, менә шундый карта белән студент Казандагы 50гә якын бинада яхшы скидка ала. Һәм ел студенты конкурсында җиңү безнең эшебезгә бәя бирү, безгә икрар итү һәм киләчәктә шул проектны камилләштерү өчен улы мотивация булып кала. Нинди шәп карта. Ул барлык студентларга да бирелдеме? Әйе, әлбәттә. Бу карта белән бөтен КФУдагы студентлар куллана ала. Аны килеп кенә аласы бар. Һәм каян алып була моны? Син КФУ студенты булсаң, Unix бинасына килеп ала аласың. Без дөрес аңладыкмы? Әлеге карта белән студентларга төрле ташламалар бар. Әйе, 5-тән 30% кадәр ташлама бар. Ул ашханәләр, кафелар, развлечение, кинотеатр. Ярар, бар баласы булыр әле. Галәүддин, ничек укуда да, университет тормышында да актив булырга һәм барысына өлгерергә? Иң мөһиме ул әзрәк йокларга. Синең күзеңдә, күңелеңдә ут янырга тиеш. Хәзерге студентлар күп йоклыймыни? Ансын ситуацияга карап. Илнур, белгәнебезчә, син КФУның ел студенты исеменә лаек булдың. Бу бәйгедә җиңү авыр булдымы? Авыр, бик авыр булды. Ләкин хәзер безнең проектны җиңүче һәм без бәхетле, безнең студентлар бәхетле. Безнең республикабызда бик олы конкуренция. Һәр кешенең, һәр команданың бер олы зур проектлары бар һәм киләчәктә алар республикабызга бик яхшы плюс булып барыр. Һәм алар арасында җиңү безнең өчен олы дәрәҗә. Менә бу ел мәктәп бетерүче балаларга сез нинди киңәш бирер идегез? Киләчәк бүген башлана. Бу сүзләрне белән исегезне тотыгыз. Һәм Ленин бабай һәрвакыт әйткәнчә, укырга һәм укырга. Рәхмәт. Егетләр, безгә тапшыруыбызга килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Дуслар, Шаян ТВ үз эшен дәвам итә. Бездән аерылмагыз.